Уң ягыңда булган сөекле фәрештәңне югалту никадәр авыр булу турында сүзләр белән генә җиткереп тә булмас төсле. Алтын көз айы тәмам моңсу төсләргә, алсу иртәләр караңгылыкка, якты көннәр кайгы төсенә чумдылар шикелле. Дип башлана Сания Мөхәммәтша кызы Сөлейманова истәлегенә язган хәтер хаты. Сөекле әнкәем 8 балалы гаиләдә зур Ширекли авылында дөньяга аваз салган. Шәшәк аткан мәлендә әтием Иршат Гаяз улын очратып кияүгә чыга. Олы сөю билгеләре булып, 12 ел озак көткәннән соң мин бердән-бер кызлары алсулары тудым. Бар җанын, тәнен кызганмыйча, гомерен тулаем миңа багышлады дисәм әнкәйне ялгышмам. Әниемнең җылы карашын, ягымлы елмаюы, наз тулы куллары белән башларымнан сыйпавын мин хәзер дә тоеп яшәгән шикелле. Ул минем фәрештәм, гел кайгыртып яшәүчем, минем өчен һәрчак борчылып торучым булды. Үсеп җитеп башка шәһәргә укырга китүемне дә әнкәем аерылу сыман кабул итте. Еш кына шалтыратып хәлләремне белешеп торды. Бар эшкә дә балам өйрән дип һәр нәрсәне күрсәтергә ашыкты. Әйтерсең күңеле сизгән, соңгы вакытта бик еш яннарыма утырып эшен бушатып сөйләшеп торды. Кызганычка каршы, матур җәйнең июнь аенда бер кайчанда саулыгына зарланмаган әниемнең хәле кинәт начарайды. Җаныбызны тетрәндергеч авыру диагнозы куйсалар да, аның да, безнең дә күңелләрдә бәлки җиңеп чыгарбыз дигән өмет янды. Ләкин тиз арада авыру аны эштән ашап бетереп, сөеклем 1 сентябрьдә мәңгелеккә күзен йомды. Күз яшьләре аркылы булса да, әтиемә баламны кара зинһар дип васыят бирде. Гел бергә булыгыз, әти белән кыз сез, бер-берегез өчен иң кадерле кешеләр бу дөньяда дип аңлатырга ашыкты. Ни кадәр генә әрнүләр чиксә дә, үзен көчле дип күрсәтергә тырышты. Әнием, син минем йөрәгемне үзең белән алып киттең. Әткәй дә, мин дә ятимнәр калдык. Бүген өйгә килеп кергәч, синең тәмле иттереп пешергән ризыкларыңның исе чыкмый. Ләкин һаман хәзер керәм дә өйгә, әнием бүлмәдән чыгып, кайттыңмы, кызым, дип сорый төсле тоела. Юк шул, булмас инде ул чынбарлыкта. Тешләрендә генә булса да килеп юат мине. Бик яратканыбызны беләсең, сөеклебез. Бездән риза булып, тыныч ятса идең. Балакаем, татлы ирем, миңа үпкәләмәгез. Бик иртә китеп бардың дип, зинһарчы тиргәмәгез. Бик яшисем килгән иде шул якты дөньяларда. Утырасым килгән иде, кызым, мин туйларда да. Синең кигән ак күлмәкне күрәсем килгән иде. Аныкларым кулга алып кочасым килгән иде. Зинһар өчен әтиеңә, балам, бул йөрәк дәва. Мин китсәм дә, яннарыңда дугаларым бит кала. Иршат, күз яшьләреңне син түкмә, кире кайтмамын. Иңнәреңә башларымны элеккечә салмамын. Төзегән өебезнең дә нурын бер үк сүндермә. Балаңны кайгыга салып, пешеп янып көйдермә. Бар туганнар белән бергә тату гына торыгыз. Кунакка килә калсалар, тулы табын корыгыз. Миңа дуга кылырга да онытмагыз еш кына. Бүтән берни кирәк түгел, сезнең тынычлык кына. Тәрәзләргә яңгыр булып мин шакырмын көз айы. Аппак кар булып йөзегезгә кунармындыр кыш айы. Кыш булып сайрап кунармын яз башында ботакка. Күбәләктә очармын мин җәй аенда яфракта. Һәр вакытта яныгызда булырмын якыннарым. Бәхил була күрегезсез, бәгырем, алтыннарым. Гаиләсе, кызы Алсу һәм тормыш иптәше Иршат абыйның кайгысын тирәнтен уртаклашабыз. Мәрхүмә милләттәшебезнең истәлегенә алдагы җыр яңгырый. Jirim avurtmay didi, belgitmedi şirlegeş. Yemi sündü bülmelerinin, boşluk bastı kungilini. Dayalmadım yaş
düşlerimni Tegereşip tügüledi Havalarda jitmeyi kibik Üyden siz kalgaş Sensiz bitmeyeceklerimde Yapraksız nursuz ağaç Havalarda jitmeyi kibik Üyden siz kalgaş Sensiz bitmeyeceklerimde Yapraksız nursuz ağaç Nursuzlandı yakıtı dünyam Yok yaşının jalası Kile bara ber tuğtavusuz Uksip uksip yalaysı Senin bilen yaşargen gün Yaşalmagan da kibik Karşı ola idin mini Paraşın bilen übe Havalarda jitmeyi kibik Üyden siz kalgaş Sensiz bitmeyeceklerimde Yapraksız nursuz ağaç Havalarda jitmeyi kibik Üyden siz kalgaş Sensiz bitmeyeceklerimde Yapraksız nursuz ağaç İsten çıkma seni de senin Sınlıtın alışların Nikkel yuğaltıdan tıra Gönürlük ağışları Biledizmi kadirlerin Kadirliler var şoktan Sen baxtli bitenkeyim Kaderin tuğan yakıta Havalarda jitmeyi kibik Üyden siz kalgaş Sensiz bitmeyeceklerimde Yapraksız nursuz ağaç Havalarda jitmeyi kibik Üyden siz kalgaş Sensiz bitmeyeceklerimde Yapraksız nursuz ağaç Sensiz bitmeyeceklerimde Yapraksız nursuz ağaç